Yani шынлыкта шаяру, мәзәк безнең калбыбызга, безнең җанымызга бер төрле теге җиңеллек бирә. Yani асылда калбыбыз ярата. Теге шаяруларны. Һәм бик еш вакытта менә шул теге шаярып җибәрү дә ниндидер бер теге авыр хәлне җиңеләйтү, ягъни теге сиңа начар карашта булган кешенең үзенә бору мөмкинчелеге бар шул шаяру аша. Һәм асылда шәригатьтә рөхсәт ителгән бер әйбер. Үз урында, үз вакытында, үз кешесендә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе шаяра иде. Шаяра иде үзенең сахабалары белән, балалар белән. Һәм моңар бик күп дәлилләр килә. Һәм Суфьян әл-Уайнадан сораганнар иде. Ягъни шаяру тыелганмы дигәч, ул әйтә, юк, киресенчә ул сөннәт диде. Ләкин ул дөрес итеп, матур итеп үз урында эшләнелсә диде. Ягъни мусульман кеше шаярга рөхсәт ителә, ләкин үз урында, үз вакытында. Һәм бер юлы Әл-Халил ибн Әхмәд әл-Фарахиди дигән бер галимне теге бер нитеп шелтә белдереп, нигә син күп шаярасың дигәч, ул шундый җавап бирде. Кеше шаярганча хәтле, ягъни аны белән шаярганча хәтле бер төрле төрмәдә утырган шикелле диде. Һәм хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да теге кешенең бер төрле күңелен күтәрер өчен куллана иде. Һәм теге мусульман кеше гел шундый батырлык, җитди булырга тиеш түгел. Киресенчә, Умар радиллаһу анһу әйтә иде. Умар үзе каты кеше иде бит. Кешеләр куркалар иде, хәтта Абу Бакр аны халиф итеп куйган вакытта кешеләр әйтә, Абу Бакр, без аның катылыгыннан куркабыз диде. Һәм хәтта шул Умар радиллаһу анһу әйткән сүзләре бар, әйтә, мин яратам ди. Ягъни миңа ошый нәрсә, кеше үзенең гаиләсе белән бала шикелле булганда диде. Ягъни җитди булу урамда кирәк, кешеләр белән, ил кешеләр арасында була, ләкин үзенең гаиләсе белән бала шикелле, шаяру, уйнап йөри торган дип. Ләкин кирәк вакытта ул үзенең батырлыгын күрсәтсен диде. Ягъни асылда динебез шуңа өйрәтә. Икенче имам Ибн Муфлих әйтә, акыл иясе, ягъни хикмәт әһеле диде, үзенең хатыннары белән теге жүләрләнгән бабай шикелле үзен нитә ди. Үзенең теге ниен акылын пышмакка калдырып, теге жүләр бер бабай шикелле итеп үзен тотырга тиеш ди. Уйнап, шаярып, көлеп, һәм шуны белән үзенең хатынына хакын бирү, түләү. Мәшһүр хадистә Абдулла ибн Амр ибн Аляска Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгаләнең хакы бар диде. Синең тәнеңнең хакы бар диде. Синең хатыныңның хакы бар диде. Ягъни хатыннарыбызның да хакы бар, балаларыбызның да хакы бар. Ягъни алар белән дә гел җитди булу дөрес түгел асылда. Һәм сахабалар да шуны әйтә, алар белән шаян теге яларга кирәк түгел, нәрсә уйларлар микән дип. Һәр кеше үзенең ниендә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, ликулли инсани мақал. Һәр кешенең үзенең бер ние бар. Хәтта хадистә бу гарәпләрнең бер ние, кагыйдә. Һәр кешенең үзенең ние, үзенең бите, үзенең сөйләшүе. Һәм имам дәвам итә, һәм ул ди балалар белән бергә бала кебек булсын диде. Ягъни без балалар белән теге өстән генә түгел, балалар телиләр безнең белән уйнарга, һәм без шул балалар шикелле алар белән уйнарга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга карый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Айша радиллаһу анха өйләнгән вакытта аңар 50-дән артыграк иде. 53-тән дә артыграк иде. Инде олы кеше. Айша радиллаһу әле яшь. Һәм бер теге сәфәргә барганда алар кем тизрәк дип теге чабалар иде. Һәм анда Айша радиллаһу анха җиңде. Чөнки яшьрәк иде, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям олырак. Уйный иде. Һәм икенче бер сәфәрдә инде Айша радиллаһу анха әйтә, мин теге ниттем, Татарча ничек потолстел инде. Ягъни зуррак, авыррак йөгерергә, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям отты. Тагын чабып карадылар, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям отты. Һәм әйтә, бу сиңа теге көн өчен диде. Көлеп, нитеп, мәзәк итеп. Ягъни мусульман кеше шундый булырга тиеш. Үз урында теге шаярып җибәрү, көлеп итү начар түгел. Киресенчә, хәтта галимнәр әйтәләр иде, үз вакытында кирәк булганда, хәтта бу мустахаб дип, ягъни саваплы дип. Шуның өчен имам Ан-Науави әйтте, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайбер вакытта шаяра иде. Һәм моны кайбер максат белән,
Ни өчендер? Әйтәм бит, кешенең теге үзенә караш. Мисал өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер бадауи, чүлдә яшәгән бер кеше бик куркыныч иде. Ләкин ихласлы иде. Ихласлы иде. Һәм бер юлы әйбердән сатып торганда базарда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям арттан нитеп тотып алып, кем минем колымны сата, кем минем колымны ала дип, сатам колымны дип кычкыра башлады. Һәм бу башта аптырап, бу кем икән дип борылып, анасын күргәч, пәйгамбер икәнлеген борылып, ягъни сырпалана башлады аркасы белән. Һәм шунда әйтте: "Я Расулулла, мин үлим, мине беркем дә сатып алмас" ди. Бик куркыныч битем ни. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ләкин Аллаһ Тәгалә янында синең дәрәҗәң бик олы" диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шаяру аша кешене нитә иде, карата иде үзенә. Һәм үзенең карашын да шуны белән, ягъни кеше белән шаярганда без күрәбез, ягъни бу кеше миңа карата ниндидер бер җылылык белән карый дип. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуны шаяру аша да үзенең карашын да күрсәтә иде, белдерә иде. Һәм шул ук вакытта Имам Науи әйтә: "Менә шулай итеп шаяру бу мубах кенә түгел, бәлки мустахаб, саваплы һәм бу сөннәт" диде. Ягъни без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен кылып, нитәбез икән, шаярага шул кешенең әзенә, кешенең мәшәкатьләре булырга мөмкин. Яки югалып бирибез, шул вакытта әзенә шаярып, күңелен күтәрә алабыз икән, үзе бер саваплы бер гамәл. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар белән шулай сөйләшә иде. Анас радиллаһу анһу әйтә: "Бер юлы миңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям эндәштә: 'Эй ике колаклы' дип. Эй ике колаклы дип. Итеп, мәзәк итеп, көлеп. Махмуд ибн Раби риваят кыла: "Мин әле бәләкәй 5 яшьлек бала идем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям авызына су алып, миңа нитте, су сиптерде" диде. Бәләкәй балалар белән уйный иде. Ягъни мин мусульман кеше гел шундый җитди булырга тиеш дигән сүз түгел. Бар урыннар, Омар радиллаһу анһу әйткәнчә, үз вакытында риҗал, ир кеше булсын. Ләкин гаилә белән ул бала булырга тиеш. Уйнатырга бер аларның да күңелен күрергә, табарга тиеш балалар белән дә, хатыннар белән, балалар белән дә. Һәм сахабалар, үзең укып карыйсың, аптырыйсың. Ләкин бу булган нәрсә, Бакр ибн Абдулла риваят кыла: "Сахабалар бер-берсенә карбуз тышлар белән аталар иде" диде. Уйныйлар иде шуны белән. Безгә бит бәләкәй бала, олы кешеләр бер-берсенә аталар иде. Ләкин кирәк булган вакытта алар җитди ирләр булды диде. Сугыш вакытындамы яки халал харам мәсьәләсенә итеп, алар ирләр булдылар диде. Риваят кыла: "Мин һәр бутыйм, Абу Бакрмы, Омармы?" Озынрак иде, Али радиллаһу анһу тәбәнрәк. Али радиллаһу анһу аякин алып, өстенрәк тып куялар иде. Али радиллаһу анһу буе җитми аларга. Бер-берсенә бunda бер төрле начар ни белән түгел, уйнап. Икенче ул Али радиллаһу анһу бер зур таш алып, икенчесенә аякимен куя. Бу кеше күтәрә алмый. Шулай дип уйныйлар иде. Һәм бу сөннәт асылда сахабалар эшләде. Шуның өчен бер-берсе белән нигә ул көлә дип, күп көлә дип без әйтә алмыйбыз, чөнки асылда бу рөхсәт ителә. Һәм киресенчә, хәтта сахабалар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән нитәләр иде, шаяралар иде. Ауф ибн Малик әйтә: "Бер юлы Табук сәфәренә чыкканда, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына мин кирдем" диде. Хайма палаткасына. Һәм бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кирди." Һәм мин сорадым: "Мин бөтенсем киремме генә, или башым гына тыгыйммы?" дип көлеп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям полностью, ягъни бөтенсем белән кир дип, бөтен тәне белән кир дип. Ягъни хәтта сахабалар да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән шаяралар иде. Һәм бу шулай безгә бер дәлил итеп күрсәтә: Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тәкәббер түгел иде. Бүген кенә әзенә олырак бер дәрәҗә әһленә карата бер шаяру нитсәң, әйтеп куйсаң, ул үпкәли. Ләкин асылда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көлә иде, үпкәләми иде. Һәм хәтта галимнәр дә шаяралар иде. Һәм бу шулай безгә бер дәлил булып тора. Безнең остазыбыз өйрәтә иде: сезгә кеше сорау биргәндә, җавап шул сорауга карата булырга тиеш. Әйтик, акыллы сорау булса, җавап акыллы булырга тиеш. Ахмаклы сорау булса, ул вакытта бер төрле көлке җавап булырга, чөнки без менә шул җавап аша аның бу сорау ахмаклык икәнлеген күрсәтергә тиеш. Шундый бер вакыйга булды. Әш-Шәъби дигән бер галим барганда, бер кеше савыт белән су алып бара иде. Шул Шәъбине күргәч, савытын куеп,
Сұрады, я Шааби, миңа жауап бер әле, иблиснең хатынының исеме нинди дигәч, имам Шааби әйтте, без ул никахта утырмадык диде. Без ул никахта булмадык дип. Яни ахмаклык сорау, җавап шундыйрак. Икенче шундый безнең имамыбыз Агъзам Абу Ханифада булган бер вакыйга сөйли. Бер кеше килде, әйтте, мин өстемә салып, йылага кергәндә, гусул алганда кыйбла тарафына карап торыйммы, или икенче җиргә карап торыйммы дигәч, имам Агъзам әйтте, киемеңә карап тор, урламасыннар дип. Яни сорау, нинди сорау, шундый җавап. Ләкин шаяру рөхсәт ителә. Ләкин Хафиз ибн Манауи әйтте, шаяру ул кирәкле бер әйбер. Шуннан да кирәкле, авыр вакытта бер шаярып җибәрәсең, кешенең күңеле күтәрелеп китә, көч кереп китә. Ләкин диде, үз вакытында һәм үз урынында. Һәр җир, һәр урын шаяруга нитми, ярамый. Шул ук вакытта гел җитди булган һәр җирдә ярамаган кебек диде. Яни кайбер вакытта җитди булу, бала белән ул унисе килгән вакытта җитди булу, русча әйткәндә, неуместно, ярамый. Шуңа шикелле шаяру һәр җирдә ярамаган кебек. Урыны бар җитди булырга кирәк, урыны бар шаярга кирәк. Һәм хикмәт кирәк ул әйберләрне аңларга. Чөнки шулай имам Ибн Хиббан әйтә, шаяру ике төрле була. Берсе саваплы, мактаулы, моның өчен әҗер бар. Ничек? Аллаһ Субханаһу ва тааля харам кылмаган әйберләр белән кулланса. Моннан соң гунах килмәсә, һәм туганлык өзелмәсә. Яни без шаярап туганлыкны бозабыз икән, яки харам әйбер белән шаярабыз икән, яки моннан соң бер төрле гунах килә икән, бу инде тыелган. Ләкин бу әйбер юк икән, бу саваплы иншалла. Шул ук вакытта душманлыкка китерә икән, кешенең дәрәҗәсен төшерә икән, туганлыкны, дуслыкны боза икән, инде бу һичшиксез начар шаяру. Шуның өчен дөрес аңларга кирәк. Асылда шаяру мубах. Кирәкле урында, кирәкле кеше белән ул сөннәт, мустахаб булырга мөмкин. Кайбер вакытта ул макрух, гынахлы булырга мөмкин. Халид ибн Сафван әйтте, әйтелде ди, һәр әйбернең башы бар ди. Һәм душманлыкның башы мәзәк яки шаяру. Яни кайбер вакытта бер шаярып җибәрәбез дә, кеше үпкәли, һәм душманлык пайда була. Шуның өчен ликуллил инсани мақал, һәр кешенең үзенең ние, үзенең сүзләре. Кемгәдер, әйтик, минем дустым, без бергә яшәгән, ниндидер бер теге катырак шаяруда рөхсәт ителә, ул аңар үпкәләми. Ул кешегә алай әйтеп куясың икән, син мәңгелек дошман булып каласың. Шуның өчен хикмәт кирәк. Каядыр менә шундый шаяру, каядыр шундый шаяру дип аңларга һәм кулланырга. Инде Аллаһ Субханаһу ва тааля шуны аңларга, белергә һәм кулланырга насыйп кылса иде.